Мәдәният идарәсе өчен үткән ел нәтиҗәле булдымы, нинди уңышларга ирешелгән? Булар һәм башка мәсьәләләр турында кеше коллегия утырышында сөйләштеләр. Утырышка кадәр катнашучылар мәдәният идарәсе уңышларын чагылдырган күргәзмә белән танышты. Идарә башлыгы Әлфия Вәлиуллина тармакка елдан-ел күбрәк игътибар бирелүе турында сөйли. Бу тармакта эшләүчеләрнең бурычы халыкны мәдәни агарту, борынгыдан килгән горыф-гадәтләрнең буыннан буынга күчеп баруын тәэмин итү генә түгел, алар яшьләргә патриотик тәрбиядә бирергә тиеш. Бу максатларга районыбызда 353 кеше хезмәт күрсәтә. Утырыш эшендә тармакта кадрлар мәсьәләсе турында да сүз барды. Космос киноучреждениесе директоры Нина Столбова кинотеатр эшчәнлеге белән таныштырды. Ул үз чыгышында халыкның кинотеатрга йөрүен, билет бәяләренең чагыштырмача кулай булуын билгеләп үтте. Туган якны өйрәнү музее да узган елда уңышлы гына эшчәнлек алып барган. Музей фондының тулылана баруын, нинди күргәзмәләр оештырылуы турында музей җитәкчесе Александр Исаков сөйләде. Кеше коллегия утырышы хезмәт алдынгыларын хөрмәтләү белән тәмамланды. Район башлыгы, башкарма комитет мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Адилә Борханова, Денис Патов, Зей хәбәрләре.